Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шәмсуллина. Бүгенге программада Улы йөрәкле һөнәр иясе Рабига Гафиятуллина рус сакташында 40 елдан артык балалар табибы булып эшли. Бу дәврдә сайлаган юлының дөрестлегендә бер генә мизгелгә дә шикләнми. Шикләрсез театр Каракүз этномодерн фестиваленең икенче ял чаралары шәһәрнең үзәгендә чын карнавалдан башланды. Әлмәт 23 урам театрын каршы алды. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә. Әлмәт районында урып җыю кампаниясе старт алды. 2 көндә комбайнчылар 85 гектар мәйданда уҗым будайын җыеп алганнар. Ул рус сакташында 40 елдан артык балалар табибы булып эшли. Бу дәврдә сайлаган юлының дөрестлегендә бер генә мизгелгә дә шикләнми. Сүз Рабига Гафиятуллина турында бара. Күптән түгел ул халык сәламәтлеген саклау эшендәге зур казанышлары һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Россия сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамотасын алган. Давай я посмотрю тебе голову. Молодец. Широко открывай. Открывай широко. Молодец. Рабига Гафиятуллина үз пациентларының берсен карый. Бала каршы килми, чөнки табибка ышана. Так. Дыши громко, ты же дышим хорошо. Хатын-кыз һөнәрен мәктәптә үк сайлаган һәм бу елдан тайпылмаган. Казан дәүләт медицина институтын һәм интернатураны тәмамлагач, рус сакташындагы хастаханәгә эшкә урнаша. Сейчас я через годы я понимаю, что я сделала правильный выбор. Я довольна тем, что... Хәзер еллар узгач, мин дөрес сайлау ясаганымны аңлыйм. Мин педиатрияга баруымнан канәгать. Бу игелекле һөнәр. Эшләү дәврендә төрле хәлләр була, һәм һәр вакыт, һәр очракка аерым якын килергә, һәм тигезлек табарга кирәк ди балалар табибы. Приходится работать и с родителями, не только с ребенком, ведь и с родителями, и с бабушками. Балалар белән генә түгел, әти-әниләр, әбиләр белән дә эшләргә туры килә. Гомумән төрле пациентлар бар, катлаулылары да бар, һәм һәр вакытта да көткән нәтиҗәгә килмибез. Җитди авырулар була, шуңа күрә эш җаваплы. Тормышыбызны, балабызның сәламәтлеген кемгәдер ышанып тапшырганда, без һәр вакыт уңай нәтиҗә көтәбез. Акташ участок хастаханәсенең балалар табибы якындагы авыллардан 1200 баланы күзәтә. Аның эш стажы 43 ел тәшкил итә. Работу я свою люблю, даже с годами наоборот, наверное, я как бы... Мин үз эшемне яратам, хәтта еллар узган сайын киресенчә күбрәк ошый бара. Безнең эш тәҗрибәбез бар, аны кулланасы килә. Синдә мондый тәҗрибә булганда хаталар мөгаен әзрәк буладыр. Шуңа күрә минем бер кайчан да педиатриядан китәсем килмәде. Табиб даими рәвештә квалификациясын күтәрә, профессиональ әдәбият укый, семинарларда һәм конференцияларда катнаша. Үзенең казанышлары өчен бүләкләре бар. Шуларның берсе халык сәламәтлеген саклауга зур өлеш керткәне өчен Россия сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамотасын күптән түгел генә алган. Есть у меня награда, но тоже для меня было, так сказать, неожиданно. Значок «Почетный работник Минздрава Татарстан». Минем бүләгем бар. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының мактаулы хезмәткәре дигән исемгә лаек булу минем өчен көтелмәгән вакыйга. Һәм безнең хезмәтебезне бәяләүләренә шат булдым. Мин бүләк алырмын дип уйламаган идем. Хәзер яшьләр алда кебек тоелды. Мин җитәкчелеккә рәхмәтле. Рабига Сәхәп кызы лаеклы ялга чыгарга ашыкмый. Табиб балаларны дәвалау һәм сәламәт буын үстерү өчен эшләвен дәвам итә. Каракүз этномодерн фестиваленең икенче ял чаралары шәһәрнең үзәгендә чын карнавалдан башланды. Әлмәт 23 урам театрын каршы алды. Традиция буенча бәйрәм карнавал йөреше белән ачылды. Шәһәрнең төп урамын Россиядән гына түгел, башка илләрдән дә килгән 23 урам театры биләп алды. Тамашачылар әкияти атмосферага чумдылар һәм артистлар белән бергә парадка кушылып бардылар. Мондый карнавал фестиваленең даими катнашучыларын да битараф калдырмады. Нам вообще все понравилось, вообще отлично. Безгә гомумән барысы да ошады, бик яхшы. Без ел сайын йөрибез, без монда янәшәдә генә яшибез. Да, каждый год. Отличные. Ел сайын калдырмыйбыз, төрле костюмнарны, бөтен Россиядан килгән театрларны күрү шәп.
Матур йөріштән соң артистлар кунакларны инде төп майданчыкларда көтәләр иде. Берничә көнгә шорлавыклы буалар, кызыклы костюмнар һәм декорациялар урынына әйләнде. 6 локацияда һәркем күңеленә хуш килгәнне таба алды. Клоунада һәм курчак спектакльләре белән театрлар яшь тамашачыларны сөендерде. Уллар өчен дә перформанслардан алып тарихи спектакльләре кадәр әзерләнгән иде. Давай, копай! Ты смотри, как... Эльнар, тут все-таки люди приличные, аккуратно копай. Быел урам театрлары фестивале халыкара статуска ие булды. Анда Фергана һәм Витебск коллективлары катнашты. Әлмәт районында урып җыю кампаниясы старт алды. Техника кырларга шимбә көнне чыкты, белгечләр ашлык өлгергән диләр. ЮВТ 24 төшерү төркеме Кәләй авылында аграриялар белән аралашып кайтты. Анда 85 гектар будай җыеп алганнар инде. Кәләй авылы янындагы кырда иртәдән үк Токарликов исемендәге акционерлык җәмгыяте комбайнчылары эшли. Бүген монда көзге будайны җыялар. Предстоит нам большая работа по уборке. Предстоит убрать, значит. 1850 гектарда күзге будай, 2738 гектарда орпа, 2100 гектарда сабан будайы, 300 гектарда бурчак һәм 500-дә көнбагыш җыюда зур эшләр башкарасы бар. 2 көндә комбайнчылар 85 гектарда уҗым будайын җыеп алдылар. Бүген кырда 5 берәмлек техника эшли, барлыгы 12-не планлаштыралар дип сөйләде аграрий. Игенчеләр иртәдән алып кичкә кадәр хезмәт куялар. Погода была довольно-таки благоприятная. Һава торышы шактый уңайлы иде. Уңдырышлылык гектарыннан 47 центнер. Быелгы күрсәткечләр алдагы еллар белән чагыштырганда яхшы булыр дип өметләнәбез. Быел Әлмәттә 43 мең гектарга якын җир чәчелгән. Яртысыннан артыгында будай, арпа, арыш, солы, бурчак, кукуруз, кара будай үсә. Шулай ук район кырларында соя, көнбагыш, җитен, рапс, киндер, яшелчәләр үстерелә. Шәһәр һәм районның 4 яшүсмерләр клубында тәрбияләнүче 50 бала бу җир синеке һәм минеке экологик бәйрәмендә катнашты. Балалар өчен иҗади мастер-класслар һәм концерт номерлары оештырылды. Шулай ук яшь әлмәтләр кәгазьдән ясалган чәчәкне шәһәр халкы җыйган пластик капкачлар белән бизәделәр. Капкачлар башка пластик чүп-чар кебек үк табигатькә зыян китерә. Алар еллар буе таркалмый, әйләнә-тирә мөхитне пычрата һәм хайваннар өчен куркыныч булырга мөмкин. Шуңа күрә аларны башка каты көнкүреш калдыкларыннан аерым җыярга кирәк. Чтобы природа оставалась чистой, чтобы Табигать чиста булып калсын һәм экологияны бозмас өчен, һәм балалар табигатны чисталыкта тотарга кирәклеген белсеннәр өчен экологик тәрбия бирәбез. Тәрбияви юнәлеш күңелсез булмасын өчен концерт номерлары тәкъдим ителде. Иҗат коллективлары җырлар башкардылар һәм тамашачыларны биюләре белән сөендерделәр. Шулай ук уң як ярымшар рәсем сәнгате буенча мастер-класста да катнашып булды. Төрле күңел ачуларны 4 яшүсмерләр клубы педагоглары һәм тәрбияләнүчеләре әзерләде. Катлаулы теманы аңлату өчен уен формасы очраклы гына сайланмаган. Оештыручылар балаларга табигатькә сакчыл мөнәсәбәтнең никадәр мөһим булуын мондый форматта сөйләү җиңелрәк дип саный. Бәйрәмдә барлыгы 50 бала катнашты. Әлмәттә законсыз реклама белән көрәшәләр. Бу эшне экология һәм төзекләндерү департаменты алып бара. Белгечләр смартфон өчен кушымтадан файдалана, аңа хукук бузу турындагы мәгълүматлар йөкләнә. Шуннан соң хукук бузучыга белдерүдә калдырылган номер буенча шалтыратачаклар. Автоматик шалтыратуны туктату өчен реклама бирүче шәхсән үзе экология департаментына килергә тиеш. Тукталышларда, баганаларда һәм шәһәрнең башка объектларында ябыштырылган белдерүләр санкцияләнмәгән реклама булып санала. Кичә Әлмәт районында юл транспорт һәлакәте теркәлә. Ул көндезге сәгать 3 тирәсендә Соловьев чатыннан соң Березовка авылына якынрак була.
Шахидлар сүзләренчә, бетон булгаткыч йөртүчесе идарә итүне югалтып, каршы як полосага очып чыга һәм кюветка төшә. Машина йөртүченең баш мие селкенгән, һәлак булучылар юк дип хәбәр иттеләр дәүләт автоинспекциясендә. Әлмәт спортчысы нефть шәһәренә җиңү китерде. Арина Алексеева Раменскида узган 6-нчы җәйге яшьләр спартакиадасында 1нче урынны алды. Ул 5 көрәштә Красноярск, Төмән, Мәскәү өлкәсе, Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан көндәшләрен уңышлы узды. Ярышлар 25-26 июльдә үтте. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.